рәхмәт барыгызлашы күркәм байрам менән. Әйдәгез кемдер биргән теләтишегез монда биргә байрам булгас байрам булган. Вакытлар алыштык аерыла алмаслык ярдәр булыр бак дигәнне. Ышанып күзеңә, табынып күзеңә, яны башканы һөйгәннән. Мөхәббәт етмәләреңә, нисек сырналдым икән, һинең әйткән һүзләреңә, нисек ышандым икән. Мөхәббәт етмәләреңә, нисек сырналдым икән, һинең әйткән һүзләреңә, нисек ышандым икән. Дә югалдым, көйем тигәнең ялган икән. Яндарымда йөрмә, төшләремә кермә, кермә төшемә, кермә иркәм. Мөхәббәт етмәләреңә, нисек сырналдым икән, һинең әйткән һүзләреңә, нисек ышандым икән. Мөхәббәт етмәләреңә, нисек Тума туры дөньяларда сез туганнар, сез дусларым, булыгыз яннарымда. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк, тормыш мәшәкатьләрендә күренмәй кирәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк, тормыш мәшәкатьләрендә күренмәй кирәк. Хорошо, Гүсарға деген жарым шошысы болды. Зор рахмет. Hürmetli tomoshachilar, hurmatli do'stlar, mana endi biz bu yerda boribizda shu konsertlarni qaraymiz, konsertlarni yaratamiz, jillarni yaratamiz. Mana endi artistlarni yaratgani bo'laydi, salovatni boribizda yaratamiz, aymi. Mana salovatning jillarni jillaymiz endi. Shundan salovat betinde shunday moda kirib berdi, tege jillar orasida to'xtab azrak suylanib olirga. Mana endi bizda shu modadan turib qolg'asi kelmay betinde azrak tege qiziq-miziqlar suylashib o'tasi keladi betinde. Mana bayag'ina sizning avldagi uylar bo'yicha mana birinchi o'rin kimniki motorroq, kimniki nishigrak, kimning zavuri nishigrak etib shol turda söylediler. Şu endi bir xil esga tushib ketdi, sizga da söylab olam shuni tezgina. Mana bu endi kurslar bilan umr bo'yi mana shu ayttirib yorishib tege yashaymiz betinde.
Күрше бер нәрсә алса, безнең дә аласы килә, күрше заборын буяса, безнең икенчерәк, моторрак итеп буясы килә, шулай бит. Усак кешедә ул особенныйдыр, әйме? Менә шулай инде көннәрдән бер көнне хатыны белән ире икәүләп сөйләшеп утыралар икән. Менә дип әйтә ди хатын, тырыштым инде гомер буе, тырыштым дип әйтә ди. Күршеләр яңа үй салып кирде. Мин дә тырыштым, теге үйне салып кирдем дип әйтә ди. Менә күрше яңа машина алып утырды. Мин дә ул машинаны алып утырдым дип әйтә ди. Менә инде хәзер миңа нишләргә, күршеләрдә тагын яңалык дип әйтә ди. Хатын әйтә ди, нәрсә алганнар дип әйтә ди. Күрше яшь хатын алып кайткан дип әйтә ди. Шулай дигәчтен менә абзый дип көлеп берде. Абзый дигәндә менә шулай инде яшьрәк дусы белән теге олырак дусы икесе очрашканнар да, "Бәй мутойгылла абзый" дип әйтә ди, "Син нишләп әле картайган көнеңдә җиңгәйне аерып булайтырып яшь хатын алып шикелдереп йөрисең" дип әйтә ди. "Эй, туган" дип әйтә ди, "Мин бу карт хатын белән шул хәтлекләр интектем, шул хәтлекләр яфаландым бит" дип әйтә ди. "Төннәр буе йоклатмый бит" дип әйтә ди. "Төннең буе хырлый, әйләнеп чыга" дип әйтә ди. "Шуңа йоклап булмый" дип әйтә ди. Яшь белән ничек соң, яшь белән" дип әйтә ди. "Эй, туган яшьнең яшь инде, яшьнең шәп инде" дип әйтә ди. "Кичтән подружкаларга дип чыгып китте, иртән генә кайтып керә, рәхәтләнеп йоклыйм төн буе" дип әйтә ди. Менә шулай иттереп бит инде яшибез, яшәп ятабыз. Шуннан инде күп кенә кешеләр белән очрашырга, күп кенә кешеләр белән аралашырга туры килә бит инде. Без инде хәзер модага кирип киттек, теге туйларга, банкетларга йөрибез, юбилейларга йөрергә тырышабыз бит. Шунда инде тоже шундый олырак абзыйлар белән сөйләшергә туры килә. Шуннан инде бер абзыйга сорау бирәм хәзер. "Абзый, иптәшегез белән ничә ел яшәдегез?" дим. Ул әйтә инде, "Менә 51 ел яшәдем" ди. "Менә балакаем, уйлап кара син, 51 ел бер хатын белән түзеп яшәп кара әле" ди. Шуннан дип әйтәм, 51 ел яшәгәнсез, шуннан инде төрле хәлләр булгандыр. Ул апа белән сезгә аерылышасыңыз килгән чаклар булмадымы дим. "Аерылышасы килгән чаклар булмады, но бәреп үтерәсе килгән чаклар күп булды" ди. Тагын берсен генә сөйлим дә кайтып китәм, яме, түзегез инде. Бармадыгызмы әле? Арысагыз әйтегез. Сразу кайтып китәм. Шулай инде көннәрдән бер көнне иртән әнисе белән кызы тәмнәп матур итеп чәй эчеп утыралар ди. Әнисе сүз башлады инде. "Кызым" дип әйтә ди, "Менә әни белән кыз арасында төрле хәл була. Сезнең дә шулайдыр инде, апалар, шулай бит? Кызларыгыз белән зирәк секретни ишетәсезме?" "Итәбез" ди ана бер апа, "Итәбез" дип утыра. Шулай инде чәй эчкәндә әнисе сүз башлады инде. "Кызым" дип әйтә ди, "Менә әле йөргән җегетең бик арыгына, бик акыллыгына, бик матур гына күренә, әллә шуңа кияүгә чыгасыңмы" дип әйтә ди. "Эй, әнекәем, үзем дә шуны уйлап йөрим, шуңа кияүгә чыгарга микән әллә" дип. Нишләптер ишә шикелле ул ди. "Бәй кызым, ни алай дип уйлыйсың? Бик акыллы, бик матур гына килә бит. Айнып килә, исереп килгән чагы күренми" дип әйтә ди. "Әни әйтмәсәм әйтим инде. Менә без аның белән теге прогулкада йөргәндә кочаклашып үбешәбез бит" дип әйтә ди. "Ну" дип әйтә ди. "Ну ана шул кочаклашып үбешкәндә аның кисәсендә бутилкәсе төртелә" дип әйтә ди. "Шуннан кызым бутилкәсе ниндирәк инде" дип әйтә ди. 0,7 квадратный дип әйтә ди. Шуннан инде әнисе әйтә ди, "Кызым, шушы җегетеңә иртәгә үк кияүгә чык, гомеркәйләрем чәкүшкә белән үтте" дип әйтә ди. Менә шулай иттереп, уйнап, көлеп, җырлап, бик матур иттереп бүгенге бәйрәмне дәвам итәбез. Әйдәгез. Менә бу яшьләрский, хәзер инде минем кызлар нинди җырлар җырлаганда да ятлап киттеләр монда. Менә монысы заказ булды кызлар. Файдалы булалар. Әйдәгез бергәләп җырлап алабыз. Şapkısalarda uzak Mühebet aşkışların yaratırmın her bir Başan bulsa da üzüme aratırmın dar bir Mühebet aşkışların yaratırmın her bir Başan bulsa da üzüme aratırmın dar bir Kızlar bugün birlik olmadan жылытmadınız mı ezrek? Bikli düğelinle aşarımın jaylapkına Ürkәş jiller bulab ise Kuş bulup sayrapkına Müheret aşkışların yaratırmın her bir
Başım bulsana üzüne aradırman bana ver Mühane taş kaşalarım yaradırman öyle ver Başım bulsana üzüne aradırman bana ver Вы тоже что ли здесь? Помогаю. Ну как? Забантуй. Мы подружку алып келейін оқырға, давай. Дегенде. Oya var ekan, oyoqlarini qo'ygan. İlyas'ın avına kırıp giteyim ekan deb turadi. Evet, İlyas. Evet, avına kırıp giteyim ekan deyindi. Ür yine, ür. Bak git o. Keşkil deme, ür. Gittin. Koy ana. Berbeda itu. Belai tu bisa. Belum zuhur. Mana semua kura. Kena terus bakal kena kamailan nak keluar mana zuhur. Asal mana. Berbeda mana kau.